Minmanda, benar. Zeynep, odamda, senin uğrunda, dertliyim üzerinde ağıtalarım, inşallah Zeynep, odamda, senin uğrunda, dertliyim üzerinde. Özünde Bugün bizim gen первокурсники шулай бит? Первокурсниклар кулларын күтәрегез әле. Сез иң бәхетле кешеләр. Әле күрәселәре алда әле сезнең. Менә шул. Күңелләрегезне хуш тотып, аңлатып, матур итеп, яхшы билгеләргә генә укып, чыгарга насыйп булсын. Миңа калса, сез бик ышанычлы кулларда, чөнки мондагы укытучылар бик яхшы кешеләр. Аларга алкышлар биреп алыгыз әле идегез. Хәзер монда килгәч, озак кына уйладык, нинди җырны җырларга микән? Нинди? Sarılma. Ya onu sonraka kaldırabız. Biz yarır.